Быйыл кыш бигрәк тә салкын килде. Гайса мәктәпкә барганда фәкыйрь бер малайны очратты. Бу мескеннең җилкәсендә хәтта пальтосы да юк иде. Аяк киеме тузып беткән, аның эченә су үткәнлеге әллә кайдан күренеп тора. Гайса аңа карап калтыранып куйды. Үзләренең гаиләсе артык бай булмаса да, аларны мохтаҗ дип әйтеп булмый иде. Гайса бу мескеннең кая барганын белергә булды. Һәм ни гаҗәп, ул туп-туры Гайса укыган мәктәпкә таба атлады. Ул фәкыйрь бу малайны әлегә кадәр очратканын бер дә хәтерләми иде. Мин бу мескенгә ничек итеп ярдәм итә алам дип баш ватырга тотынды. Аягындагы 2 ел кигән аяк киемен салып бирсә, үзе нәрсә киер? Аның да алмашка кияре юк бит. Төшке аш вакытында Гайса фәкыйрь малайны эзләп тапты. Сөйләшә торгач дуслашып та киттеләр. Мескеннең атасы моннан берничә ел элек вафат булган икән. Әнисе һәм 2 кечкенә энесе белән яшиләр. Әле күптән түгел генә шушы мәхәлләгә күчеп килгәннәр. Гайса сумкасында булган печеньесын тартып чыгарып, яңа иптәшенә сузды. Кич белән Гайса атасы белән мескеннәргә ни рәвешле ярдәм итеп булу хакында әңгәмә оештырды. Атасы аңа үз киңәшләрен бирде. Бик теләп бу мәсьәләне шишәргә ярдәм итәчәге хакында әйтте. Икенче көнне дәресләрдән соң Гайса туп-туры мохтаҗларга ярдәм күрсәтү фондына йөгерде. Анда аны каршы алган якты чырайлы бер абзыйга үзенең фәкыйрь иптәше хакында сөйләп биргәч, аны мактап куйдылар һәм бу мескен баланың адресын белергә куштылар. Гайсаның бу арадашчылыгын хуплап, синең кебекләрне Аллаһ та, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям да ярата дип әйттеләр. Чөнки син Аллаһ илчесенең түбәндәге хәдисенә туры китереп эш итәсең. Изге эштә арадашчы булганнар, изге эшне башкарган кебек әҗер-саваплар алырлар.